Үз-үзеңне җиңү, җиңүләрнең иң беренчесе һәм иң зурысы, дип әйтә иде борынгы грек фәлсәфәчесе Платон. Агымдагы атна бәйрәмнәр атнасы, укучылар һәм укытучылар ял итә, ә якынлашып килүче Җиңү көне илебез һәм аның халкы өчен зур әһәмияткә ия. Без Җиңү көнен хөрмәтле ветераннарыбыз белән әле бәйрәм итәргә өлгерербез, әмма инде хәзер яшь татарстанлылар олы бәйрәмгә багышлап интернетта төрле матур видеоязмалар һәм котлаулар урнаштыра. Исәнмесез, бу Белем дөньясы һәм бүгенге тапшыруыбызда. Компьютердан бер адым да читкә китү юк. Дистанцион белем алуның беренче нәтиҗәләре нинди? Сәләтләр һәм әлеге сәләтләргә сокланучылар, укытучылар һәм укучылар мәктәпне сагынуларын һәм яратуларын ничек дәлилли? Балалар һәм үз-үзеңне изоляцияләү, интернетка эләккән онлайн тормышның иң кызыклы мизгелләре. Бер ай диярлек Татарстан мәктәп укучылары дистанцион режимда белем ала. Мәктәп хәзер кул астында. Бары тик компьютер яисә телефон төймәсенә басасың да дәресне башлыйсың. Элек бу турыда хыялланып та булмас иде. Мондый төр белем бирүнең үз уңай һәм тискәре яңалыклары бар. Кемгәдер онлайн уку ошый, ә кайбер ата-аналар Мәктәп тиешле йөкләнеш күләмен биреп бетерми дигән фикердә. Ләкин тормыш кинәт кенә үзгәрде һәм әлеге вазгыятьтә мәгариф өлкәсенә иң мобиль булырга туры килде. Ул беренчеләрдән булып миллионлаган укучы өчен эшчәнлеген яңадан үзгәртеп корды. Татарстанның мәктәп һәм көллиятләре өчен әлеге айның ничек узганын Гөлназ Мирхалилова белеште. Вот здесь мое рабочее место. София Хәлиуллина Казанның 29 нчы мәктәбе унынчы сыйныф укучысы. Дистанцияле укуга җаваплы төстә әзерләнгән. С одноклассниками и классным руководителем. Сыйныфташларым һәм сыйныф җитәкчем белән элемтәне алдан сынап карадык, дистанцион укуның ничек үтәсен беләбез, нинди предметлар керәсен дә. Алтынчы апрельдән илнең, шул исәптән Татарстанның бөтен укучылары читтән торып белем алуга күчте. Шәһәр, бистә һәм авылларда мәктәп һәм урта һөнәри белем алу яшендәге баласы булган һәр йорт сыйныф бүлмәсен хәтерләтте. Слова не, это частица. Она пишется отдельно с глаголом. Э, это орфограмма. Өй режимында дәресләр кыскарак, 45 урынына 30 минут. Компьютер экраннары һәм гаджетлар аша белем алу бала сәламәтлегенә зыян салмасын өчен. Һәр бала да дәрестә катнаша алсынга, кемнәргәдер сменаларга бүленеп укырга туры килде. Мәгариф министры читтән торып уку процессын даими төстә үз контролендә тотты, мәктәп директорлары һәм укытучылар белән элемтәдә булды. Огромное спасибо, во-первых, всем педагогам, которые приняли на себя сегодня большой удар, все-таки это стресс, первый раз в таком масштабе, в такой ситуации они находились, но они с честью вышли из этой ситуации. В целом сегодняшний процесс обучения был проходил в соответствии с учебными планами и программами. Күп балалы гаиләләргә ярдәм йөзеннән Татарстан Президенты 30 миллион сум акча бүлеп бирде. 2 меңнән артык югары сыйныф укучысы Рөстәм Миңнеханов ярдәмендә алынган планшетлар аша укытучылары белән элемтәгә чыкты. Ишле балалы гаиләдә үскән Сабина Хәйруллина моңарчы телефонда укыган булган. Экраны кечкенә, күзләрем ара иде, ди ул. Сегодня мы получили 5 планшетов. Бүген без 5 планшет алдык. Әлеге планшетлар кыен тормыш хәлендә калган укучыларга биреләчәк. Аларның дистанцияле укуында проблемалар бар. Мондый укучылар бездә шактый. Башкаларына да ярдәм итү өчен хәйриячеләр эзлибез. Техникум һәм көллият студентлары арасында да интернет булмаган авылларда яшәүчеләр бар. Әйтик, Әтнә техникумында алар өчен аерым график төзеделәр. Шуның буенча техникумга чакырып укыта башладылар. Урта һөнәри белем бирү йортлары хезмәткәрләре һәм укучылары медицина маскалары тегү эшенә дә алынды. Без бригадалап эшлибез, беребез өлге кисә, икенчебез үтүкли. Аннан соң шушы тукыма кисәген тегүчегә тапшырабыз. Ике дежур төркем эшли, һәрберсенең керү юлы аерым. Көн саен дезинфекция ясыйбыз, температуралар үлчәлә. Ике сәгать саен юабыз, җыештырабыз. Татарстанның ике кызы Розалина белән Ралина апрель азагында республикага дистанцияле төстә зур җиңү китерде. Математика буенча 9 Европа олимпиадасында алдынгылыкны яуладылар. Президент Рөстәм Миңнеханов аларны интернет аша котлады. Такие э, серьезные результаты, это огромный труд и, конечно же, э, наша гордость, что у нас в республике такая мощная образовательная система, сильные преподаватели, но и вот такие э, родители, которые дают все, чтобы их дети были успешными. Массакүләм төстәге дистанцияле уку тагын күпме дәвам итәр, әлегә төгәл әйтә алучы юк. Бушап калган сыйныфлар бу уку елында балаларны кабат кабул итә алырмы, яисә җәйге каникулга алар өйләреннән генә китәчәкме, билгесез. Моңа җавапны бары тик вакыт кына белә, ачыклыкны бары тик ул кертер. Онлайн укуга мөгаллимнәр һәм укучылар ияләштеләр, әмма дусларыңны күрү мөмкинлегеннән мәхрүм ителү кәефне кыра. Укучылар һәм педагоглар бер-берсен яраткан сыйныфларын һәм сыйныфташларын сагынулары турында сөйли һәм моны яңа форматта, видеоязмалар форматында башкара. Моның белән бер рәттән балалар һәм өлкәннәр башка мөһим вакыйгалар турында да онытмый. Укытучылар һәм әти-әниләр укучыларны төрледән-төрле онлайн флешмобларга җәлеп итә. Әле күптән түгел генә яшь актерлар Габдулла Тукайның туган көненә аның әсәрләрен сәхнәләштергән иде. Ә алда безне тагын бер әһәмиятле бәйрәм көтә. Ул да булса Җиңү көне. Әлегә без, кызганычка каршы, ветераннарны күреп, алар белән аралаша, парадта катнашучы хәрбиләрне сәламли алмыйбыз. Ләкин канкойгыч сугышта илебез иминлеге өчен көрәшкәннәрне искә алу безнең кулда. Балалар һәм өлкәннәр мәктәп тормышының иң күңелле мизгелләрен ничек искә ала һәм ветераннарны алар ничек хөрмәтли? Болар турында Гөлфия Гобәйдуллина репортажында. Дистанцион уку заманасына аяк бастык. Дәресләр, паралар, өй эшләрен тикшерү барысы да онлайн. Әмма чын мәктәпкә җитми инде. Озак йөрми торсаң, мәктәбе дә сагындыра икән бит. Укучылар сыйныфташларын һәм мөгаллимнәрен, ә мөгаллимнәре исә укучыларын сагынып төрледән-төрле видеолар яздыра. Дәресләрне онлайн укытып булса, дуслыкны интернет киңлекләренә күчереп булмый шул. Әмма онлайн флешмоблар бу темада гына тукталып калмый. 26 апрельдә Габдулла Тукайның туган көнендә Татарстанда туган тел көне билгеләп үтелә. Бөек шагыйребез тууына быел исә 134 ел тулды. И туган тел, и матур тел, әткәм, әткәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Өйдәге мохит күпләргә берсеннән-берсе креатив видеолар иҗат итәргә мөмкинлек бирде. Җанашым, ах, иләк авызыңны үпсәм, Ни кайгы инде мин шул чакта үлсәм. Мәхәббәтсез, лыгырдый шунда җукны. Үзеңдә килмәгән җир бер дә җукмы? Әйдә, Акбай. Өйрән син, арт аягың белән тор. Алма, алма. Туп-туры тор, төз утыр, яхшы утыр. Габдулла Тукай әдәби музее бөек шагыйребезнең туган көненә багышлап, социаль челтәрләрдә Өйдә Тукайны укыйм флешмобы игълан иткән иде. Ә Казан федераль университетының Филология һәм мәдәниятара багланышлар институты Минем Тукай дип аталган флешмоб башлап җибәргән иде. Ачып яшерен хәзинәңне йөрәктән, Сөйләшмә бер дә артык сүз кирәктән. Кешеләр үзләрен анчак сөярләр, Бәхетсезләрнең өстеннән көләрләр. Ә алда безне язның иң мөһим, иң әһәмиятле датасы көтә, майның иң олы, зур бәйрәме, Җиңү көне. Хөрмәтле ветераннарыбызны зурлап, аларга турыдан-туры рәхмәтләребезне җиткерә алмасак та, күңелләребездә безнең барыбер бәйрәм рухы. Кирәкми безгә кан кою, Кирәкми безгә сугыш. Безнең теләк, якты, матур, Тыныч хезмәт һәм тормыш. Парад белән Үлемсез полк Җиңү көнен бәйрәм итүнең аерылгысыз өлеше. Парадны Мәскәү онлайн күрсәтсә, Үлемсез полкны уздыруның да чарасы табылган. Ул да интернет киңлекләренә күчте. Укучылар Бөек Ватан сугышы җырларын җырлыйлар, вафат булган әби-бабайлары турында хатирәләрен яңарталар. Сугыш башланган көннән Үзәк фронтта дошманга каршы сугыша. 1943 елның Ул бик каты яралана. Ул озак госпитальдә ята. Танылган День Победы, ягъни Җиңү көне җыры республикабызда беренче тапкыр татар телендә яңгырады. Бу Россиякүләм зур флешмобның бер өлеше иде. Татарстан эстафетаны кабул итеп, җырны ике телдә, татар һәм рус телләрендә башкарды. Чарада Татарстан югары уку йортлары студентлары һәм мөгаллимнәре дә катнашты. Саумы, әнкәй, кайталмады күңелебез, Ялан тәпи чык ярмабыз инде без. Җәяү җиттек җирнең җиде чатына, Бу көнне без якынайту хакына. Это День Победы, порохом пропах. Без үз-үзеңне изоляцияләүнең күңелле һәм файдалы була алуына инандык. Укытучылар, укучылар һәм аларның әти-әниләре тормышка креатив карый алуның чын үрнәге. 14 бала дистанцион рәвештә белем ала, ә калган унысы әле мәктәпкә йөрми. Һәм болар барысы да бер гаиләдә. Бу чыннан да мөмкинме? Нияз Рахман интернет дөньясының иң кызыклы яңалыклары турында Кызыклы тәнәфес рубрикасында. Сәлам, дуслар! Бу Кызыклы тәнәфес рубрикасы һәм интернеттагы иң кызыклы яңалыклар хакында алга таба. Өйдә ятучы халык нишләп кенә бетмәде бу арада. Берәүләр артык килограммнар туплады, икенчеләр өйдә спорт белән мәш килсә, өченчеләр йокыдан уяну белән кайчан бетәр икән бу карантин дип борчыла. Борчылырсың да, өйдә утыруның икенче ае китте бит. Хәтта мунчадан кайберәүләр үзгәреп үк чыгалар. Карантин бетәме әле? Юк, бетмәде әле. Өйдә утырган өчен әле ашаталар да. Үз изоляцияның шундый өстенлекле яклары бар ул. Әлеге видеоязмада, мәсәлән, әни кеше Казанның Ласточкина исемендәге мәктәптән килгән азык-төлек ярдәме хакында сөйли. Начар ишетүче балаларның биредә ничек укулары хакында без күрсәткән идек инде. Хәзер алар шулай ук читтән торып укый. Ә мәктәп үз укучылары турында бик яхшы кайгырта. Карагыз әле, никадәр азык-төлек бит. Вот паёк так паёк. Наверное, ни в одной школе такого нет крутого пайка, как нам дали. Бер гаиләдә 24 бала. Өйдә утырып дәрес әзерләүдән туйдык дип интернетны шаулатучы әти-әниләр өчен менә дигән мисал бу. Сүз Салехард шәһәрендә яшәүче Колесниклар гаиләсе хакында. Биредә шул 24 баланың 14-е онлайн режимда укый икән. Әлбәттә, барысына да компьютерлар җитми билгеле. Ләкин җаен тапканнар. Кемдер планшет, ә кемдер хәтта телефон аша дәрестә. Әни кеше бернинди авырлык юк ди. Афәрин Колесниклар гаиләсенә. Дистанционное обучение для нас может даже и легче, потому что никуда не надо собираться с утра. Читтән торып укытуга чумган укытучыларга да бу айлар шактый авырга туры килде. Әйе, кемгәдер яңа баштан компьютер серләренә төшенергә туры килгәндер, ә кемдер укучыларны мондый форматта дәрестә тотарга өйрәнергә. Ләкин булдыралар бит, тырышалар. Әти-әниләр аларның хезмәтенә хәзер башкача бәяли башлар мөгаен. Укытучылар нәкъ менә табиблар белән бер рәттән бу үз изоляция вакытында чын мәгънәсендә рәхмәткә лаек кешеләр. Бу сүзләрне аларга без генә түгел, ә төрле танылган шәхесләр дә җиткерә. Огромное вам спасибо за ваш нелегкий труд. Хочу пожелать вам терпения, сил и здоровья. Әлбәттә, начар әйбернең яхшы ягын да күрә белергә кирәк. Өйдә утыручы мәктәп укучылары әнә чын интернет йолдызларына әверелә. Берәүләр киреләнүләре белән булса, икенчеләр исә киресенчә җырлап биеп яши. Әлеге язмада, мәсәлән, Таңсылуның үз изоляциясе. Язманы карасаң, ул аның бик күңелле үтә. Сезгә дә өзеген тәкъдим итәбез. Ослепила ты всех, да пора довела. Өйгә бикләп куйдың, эх, ачулана минесе. Май ае гадәттә мәктәп укучылары өчен ул җиңү парадына әзерлек, ветераннар белән очрашу булса, быел кызганыч, барысы да кичектерелә. Ләкин күп кенә чаралар онлайнга күчте. Үлемсез полк хәзер, мәсәлән, интернет аша гына уза. Мәктәп укучылары, әти-әниләре үзләренең сугышта һәлак булган бабайларының фотосурәтләрен куя. Мәскәүдә исә хәрби техника парады узачак. Очкычлар инде бу атна дәвамында репетицияләр ясый. Һавада коронавирус юк бит ул, техникага да йокмый. Очкычларның кыр казлары кебек 75 саны ясап очуларын интернетка куючылар инде бар. Онлайн салютны да көтәләр алар. Бүгенгә менә шулар. Үзегезнең язмаларыгызны безгә җибәрегез. Кызыклы тәнәфес рубрикасы аша без аны бөтен Татарстанга күрсәтербез. Очрашканга кадәр. Без социаль челтәрләрдә сездән кызыклы видеоязмалар көтеп калабыз. Мәгариф өлкәсенең иң мөһим булып тоелган яңалыкларны безгә юллагыз. Көтәргә батырлыгы җиткән кеше җиңү белән гел бергә булыр, дип әйтә иде урта гасырның иң күренекле язучыларының берсе испан сәясәтчесе Хуан Мануэль. Без көтәргә өйрәнгән һәм күнеккән, шуңа күрә җиңүгә гел әзер. Киләсе очрашуларга кадәр!